Исәнмесез, эфирда дүшәмбе көне яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина. Атнаның беренче көне нинди вакыйгаларга бай булды? Алга таба карыйбыз. Ашыгыч ярдәм күрсәтү хезмәткәренә һөҗүм иткән өчен нинди җәза? Бүген шәһәр судында хөкем карары чыгардылар. 9-нчы каттан егылып төшкән Чаллы табиблары 6 яшьлек кыз бала гомере өчен көрәшә. Тиздән Ярбуй мәйданда яңа һәйкәл куелачак. Аны кемнәр ясый һәм ул кайда булырга тиеш? Рим Мәхмәтова белеште. Ашыгыч ярдәм күрсәтү хезмәткәренә һөҗүм иткән өчен 6 елга ирегеннән мәхрүм итәчәкләр. Бүген шәһәр судында хөкем карары чыгардылар. Исегезгә төшерәм, 25 мартта ГЕС бистәсенең 8-4 йортында 5 айлык балага ашыгыч ярдәм чакырталар. Табиблар килгәндә өйдә баланың әтисе һәм аның танышы Евгения Рябова була. Икесе дә алкоголь кулланган. Шул сәбәпле фельдшер белән хатын-кыз арасында конфликт килеп чыга. Табиб баланы караган арада хатын-кыз арттан 2 тапкыр ашыгыч ярдәм хезмәткәренең аркасына пычак белән кадый. Табибны хастаханәгә алып китәләр, дәваланудан соң ул янә эшенә чыга. Евгения Рябова 6 ел гомерен гомуми колониядә уздырачак. Моннан тыш ул зыян күрүчегә 150 000 сум компенсация түләргә тиеш. Приговор мы этот ждали, потому что действительно медицинское сообщество нашло в этом приговоре защиту. И в связи с участившимися случаями нападения на медиков, и так как вынесен данный приговор, я думаю, эти нападения будут со временем уже меньше. Все слова мои за меня сказал мой адвокат. Все, спасибо, до свидания. Каманың Чаллы яр поселогы янындагы өлешендә кыз бала батып үлде. 14 яшьлек кыз дусты белән 78-нче йорт янындагы рәсми булмаган пляжга бара. Ярдан 20 метр йөзеп киткәч бата башлый. Коткаручыларга әлеге хәбәр 14 сәгать 30 минутта килеп ирешә. Сәгать 4тә водолазлар судан яшүсмернең гәүдәсен чыгаралар. Коткаручылар суда үз-үзеңне тоту кагыйдәләрен үтәргә кирәк дип искәртә. Балаларга уллардан башка сулыклар янында йөрмәскә киңәш итәләр. Күп кенә күңелсезлекләр сулыклар янында спиртлы эчемлекләр куллану аркасында килеп чыга. Чаллы табиблары 28-07 адресы буенча урнашкан йортның 9-нчы кат тәрәзәсеннән егылып төшкән 6 яшьлек кыз бала гомере өчен көрәшә. Кыз бала кулында москит шелтәрен тоткан килеш подъезд янындагы җиргә егылып төшкән. Медицина хезмәткәрләрен шунда булган кешеләр чакырткан. Хәзерге вакытта кыз бала авыр хәлдә хастаханәдә ята. Исегезгә төшерәм, моңа охшаш хәл узган атнада 18-нче комплекста булды. 3-нче кат тәрәзәсеннән 9 яшьлек кыз егылып төште. Хәзер ул Кама балалар медицина хастаханәсендә хәле уңайлана. Чаллы мәчетләре каршында балаларның көндезге рухи сәламәтләндерү үзәкләре үз эшләрендә дәвам итә. Бүген аларның чираттагысы Нур Ихлас мәчетендә ачылды. Биредә 8-дән алып 13 яшькәчә 35 ир бала ял итә. Көндезге программа күп төрле чараларны үз эченә ала. Дин әхлак дәресләре, стена газеталары чыгару, батут үзәгенә бару, төрле экскурсияләр. Мәчет газонында балалар өчен махсус футбол корыда корылган. Малайлар өчен рухи сәламәтләндерү үзәге бер атна дәвам итәчәк. Соңыннан ир балаларга алмашка кыз балалар киләчәк. КамАЗ хезмәткәрләр җәйге каникулга китә. Эшчеләр 7 августтан 21-нә кадәр күмәк ял итәчәк. Әмма барысы да түгел. 2 атна дәвамында заводта җиһазларны ремонтлаучылар һәм сок хезмәткәрләр эшләячәк. Мондый күмәк ял быел автогигантта икенчесе. КамАЗлылар кышын 9 гыйнвардан 23-нә кадәр ял итте. Чаллының туган көненә 10 августка мәйдан янындагы яр буенда яңа һәйкәл куелачак, тимердән эшләнгән герб. Проектның оештыручысы Люди Татарстаны хәйрия фонды. Чаллы гербын ясауда сәламәтлеге шикләнгән балалар да катнаша. Аларга конструкцияны буяу йөкләнгән. Бүген безнең хәбәрчеләребез эш барышы белән танышып кайттылар. Гербны «Живая сталь» тимерчелек ширкәте эшчеләре ясый. Материал белән берничә металл базасы ярдәм иткән. Эшкә 2 айлык керешкәннәр. Бүгенгә тонна ярымлы конструкция әзер диярлек. Живая сталь дигән кузницаның эшчеләре катнашты. Аннары иптәшләр, кем бу идеяны белделәр, аларда ярдәм итеп, килеп ярдәм иттеләр. Башка җирдә эшләсәләр дә, вакытлар булганда. Рәтип ябыштыру эшләре шушы көннәрдә төгәлләнә. Аннан соң кимәнең эчен агач белән тышлап чыгасы, ишек уясы, утыргыч ясыйсы кала. Анда истәлеккә фотога төшеп булачак. Ә бу ял бизәү эшләре инвалид балалар башкарырга тиеш. Это будет подарок их городу, чтобы люди увидели, что они тоже могут.
И что если их поддержать, они могут многое. Мы решили сделать памятник небольшой, скульптуру, которая должна была стать притяжением для детей, подростков и жителей нашего города. То есть ее установить где-то в интересном месте, где проходимость большая. Металлдан эшләнгән шәһәр гербы киләсе атнада шәһәр мәйданы биләмәләрендә урын алачак. Рим Әхмәтова, Алексей Иванов, Яңалыклар. Бүген татар язуы көне, аның тарихы 552 елдан башлана. Әле Идел буйларына күченеп килгәнче үк татарларның борынгы бабалары төрекләрнең үз язулары булган. Ул рун язуы. 10нчы гасырдан төрек татарларда гарәп язуы кулланыла башлый. Гарәп графикасы 1000 елдан артык гамәлдә була. 1928 елда латин әлифбасы кертелә, ә 1939 елдан татар язуы кириллицага күчә һәм без аны хәзергәчә кулланабыз. Тел галимнәре фикеренчә, санап узган әлифбалар арасында безнең телебез өчен иң уңайлысы латин әлифбасы. Моны сынап карадылар һәм аның уңышлары шакка тырашылды. Bütün millet кешесе bütün авазларны нәкъ кирәгенчә әйтә ала башлады. Чөнки латин графикасының мөмкинлекләре зур. Менә әгәр дә бу мәсьәлә яңадан инде кайтырга туры килә икән, ул үзен аклаячак. Хәзер дә бит инде без кайчакта үзебезнең сүзләрен дөрес итеп әйтергә теләсәк, латин транскрипциясенә күчәбез. Бергә укыган сыйныфташлар, хезмәттәшләр, күршеләр очрашты. Чаллыда чираттагы матур гадәткә әйләнгән төп чаллылар очрашу узды. Мондый бәйрәм ел сайын июль айында үтә. Бер-берсен күрер өчен башка шәһәрләрдән дә киләләр. Күңелле сөйләшүләр, кочакланышулар, күмәк фотолар. Беренче очрашуны 1985 елда үткәргәннәр. Шуннан бирле Үзәк урамында төп чаллылар бәйрәме ел сайын уза. Одноклассников встретил, друзей, старых чумнынцев. Это же старые чумнынцы здесь собираются. 67 елында мына комсомолга кергән идек инде. Менә 50 ел гомер узган, шуннан соң бит Казанга укырга киттек. Кайттык менә институтларда укып, армиядан соң кайттык. Менә 72 елдан бирле КамАЗда менә бүтән гомеребезнең менә 45 ел КамАЗда эшләп чыктык. Балалар туды, балалар уже оныклар. Бирегә килгәннәр Тукай яр буеның зур үзгәрешләр кичерүен күргән. Үзәк урамында төзекләндерүдән соң да тарихка игътибар бирүләренә төп чаллылар куанды. Элек-электән бу урам чаллының эшлеклек һәм административ үзәге булып торган Түбән Кама гидроэлектростанциясын төзегәндә күп кенә объектлар су астында калган. Казаннан кайтам мин монда. Шушы встречага, очрашуга шунда кайтам. Без буны көтеп алабыз. Көтеп алабыз бу праздникны. Безгә шундый күңелле праздник бу. Ел сайын кабатлансын. Ел сайын кабатлансын. 85 елдан бирле бу праздник бара безнең. Менә безнең роддом, без туган роддом. Моннан ерак түгел безнең мәктәбе, вторая школа, Вахитовская. Монда нарсуд, банки, бик зур. Прокуратура, суд, банк, еще пожарный депо. Төп чаллылар үзләренең җәмәгать оешмаларында булдырганнар. Бирегә бары тик шәһәр үсешенә зур өлеш кертүчеләрне генә алалар. Ел сайын бәйрәм вакытында иң активларны бүләклиләр. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз.